Тылсымлы таяк. Димдимыч, сен мында ничек пайда булдың әле? Бик гади генә. Тылсымлы таяк бүләк иттеләр миңа. Менә. Шәп! Нинди тылсымлы таяк тагын? Мин ышанмыйм. Юкка ышанмыйсың. Ул бөтен теләкләрне башкара. Менә, кара. Мәктәпкә барасым килми. 100 тыш тыдыш. Димдимыч! Әле генә укытышың шалтыраткан иде. Синең мәктәбең каядыр югалды ди. Сәер. Алайса мин мәктәпкә бармыйм. Әйе, мәктәп урынына зоопаркка барабыз. Ура! Менә бу чын мугҗиза. Мугҗизалар булмый, күз буы гына бар. Нәрсә соң ул күз бу? Ул чынбарлыкны түгел, бүтән нәрсәне күрү. Фокусчының буш эшләпәдән куян тартып алуын күргәнегез бармы сезнең? Бу мугҗиза дисезме? Юк, бу күз буы гына. Чынлыкта куян эшләпә астындагы өстәл эченә яшерелгән. Эшләпәнең төбендә яшерен ярык бар. Фокусчы шуның аша кулын суза да, куянны колагыннан тарта да чыгара. Алле, хоп! Һәр фокусның үз сире, һәр күз буының аңлатмасы була. Барыбер бу таяк тылсымлы. Телисезме? Хәзер мин дә сезгә куян алып күрсәтәм. 100 тыш тыдыш. Ой, булмады әле бу. Менә куян бу. Ярар, хәзер тагын бер. 100 тыш тыдыш. 100 тыш тыдыш. Димдимыч, бәлки җитәр? Безгә бер кусачка да җитәр. Хәзер алар ишәү. Димдимыч, әйт әле куяннарыңа, безне куып йөрмәсеннәр. Ай! Тимәсеннәр безгә, без бәләкәй бит. Хәзер мин сезне зурайтам. 100 тыш тыдыш. Нәрсә? Шүрләдегезме? Алайса бик кыю идегез нәниләрне куганда. Мин зур! Мин Димдимыч шикелле зур! Мин зур! Ай! Нолик, сак бул! Ай! Булай зур килеш ничек яшисез сез? Уңайсыз бит! Ә мин сезгә нәниләргә уңайсыз дип уйлыйдым. Димдимыч, син әзерме? Ай, ник бездә этләр өчәү? Ә монысы кем? Юк! Ни кычкырасың? Төш күрдем. Имеш миндә тылсымлы таяк бар. Мин сезне зур иттергәнмен. Әни, күрде. Кытышкыш, мин дә кычкырыр идем. Булса иде минем чын тылсымлы таягым. Biz fiksiler tılsımçılarga şanlıyız, kişilerge şanabız. Çünkü kişiler yiş kına üzleri çın mucizalar yasılar. Koyşandır hoğa şu çınga aşmaslık hıyal bulgan. Hazır tilese kim inşallah, uçkuş bilen. Ilıgırak ayga tılsım yardımındagine minip bulatip uylaganlar. Lakin hazırki kosmonavtlar tılsımsız da mineler. Әкиятләрдә кешеләр бер-берсе белән тылсымлы күзле ярдәмдә сөйләшә. Хәзер моның өчен телефон, интернет бар. Суыткыч, телевизор, машина, компьютер. Бу кешеләр уйлап чыгарган әйберләр үзләре әкияти муҗизага тиң әйберләр. Нәрсәгә сиңа тылсымлы таяк? Бәлки мәктәпкә бармас идем. Димдимыч, тизрәк бул. Бүген без зоопаркка барабыз. Мәктәпкә бармыйбызмы ни? Кызык.
Бәлки мин әле йоклыймдыр? Юк, бүген ял көне бит. Бөтен мөгъҗиза да шунда. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр?